Мәңгіліктен келіп, мәңгілікте қалдың. Сен жырларда қалдың аңнарда. Тұғыры болып тарихларға кірдің. Байрақ болып яндың аңнарда. Әткем тілі болып еркеледің. Әнкем тілі болып назладың. Өткенлерден келешекке кетіп, жер ейләнә мұңлы сазларың. Шын бізнің шәйтіп, милли етіп, үзәкләргә өтіп бәғіргә, зилелукләр килә, тәфтиләуләр, әллүкиләр кайта хәтергә, гамәлләре, гам-гәрләре кайта, рухы торып баса шул шырның. Үлеләрне хәтта терелтерлек, көчен тоясызмы сез җырның? Яқты исем килә дастаннардан, милли моңнар килә үткәннән. Без тумыштан туган телгә гашыйк, туган җиргә гашыйк күптәннән. Шишмәләрен эзләп кушлаучка, өчилүгә бардык кырлайга. Арабызда берәү бармы икән, табынмаган бөек Тукайга. Бәйрәм ясап күңел түрләрендә, пар атлары чаба заманның. Тукайлары туганчыга кадәр нуры булды микән Казанның? Нуры булды микән авылларның, якты җыры җитү кызларның? Язы барның җирдә җыры булыр, язлар бирде сине бу җиргә. Зур җаннарга гына насиптер шул гасырларга үтеп керергә. Җыры барның җирдә даны булыр, бәйрәмнәре булыр мәңгегә. Без бәхетле, без шагыйрле халык, без Тукайлы халык мәңгегә.